Әмирхан Еникинең «Гөләндәм туташ хатирәсе» дип исемләнгән әсәре 1975 елда Казан утлары журналында басылып чыга. Әсәрдә яшь музыкант, мөгаллим Салих Сайдашев белән сәүдәгәр кызы Гөләндәм Солтанованың мәхәббәт тарихы тасвирлана. Әсәр ничек язылган, аның язмышы нинди булган, шушы һәм башка сорауларга җавап эзләдек. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисткасы Резидә Сәләхова башкаруында «Гөләндәм туташ хатирәсе» спектакленнән җыр тәкъдим итәбез. Gül bakşa küremsin, gül bakşağa küremsin ile, gül şeşegin üzemsin, üzülgen gül şeşegi kök. Ayrılığına sizemsin. Әмирхан Еникинең «Гөләндәм туташ хатирәсе» повесте әдип иҗатының тажы. Повесть 1975 елда языла. Әмирхан Еникинең үз сүзләренә караганда, әсәрнең язылу тарихы кызыклы, ләкин озын. Салих Сайдашев вафат булганнан соң, берникадәр вакыттан соң минем кулыма көндәлекләр килеп керде, дип сөйләп китә язылу тарихы турында Әмирхан ага. Мәгълүм булганча, Әмирхан Еникинең «Гөләндәм туташ хатирәсе» повестында беренче татар профессионал композиторы Салих Сайдашевның тәүге сөюе турында сүз бара. Гөләндәмнең чын исеме Фатыма Зөһрә. Ул чыннан да әсәрдәге кебек Әхмәтҗан Солтанов исемле сәүдәгәрнең кызы. Аның әнисе чыннан да Сөмбер Ахуновның кызы. Дөньяга юксыларның бөек юлбашчысын бүләк итәчәк шәһәрдә урыс интеллигенциясе арасында үсеп, алдынгы карашлы хатын булып җитешкәнгә күрә, ул билгеле кызын да үз үрнәгендә тәрбияләүне максат итеп куя. Шул рәвешле Әхмәтҗан ага йортында 18 яшьлек музыкант, мөгаллим Салих Сайдашев пәйда була. Кыз белән егет арасында мәхәббәт кабына, ләкин аларга бергә булырга язмый. Кулына килеп кергән көндәлекләрне Әмирхан Еники янәдән иясенә җибәрә. Бу вакытта күп кенә кешеләрнең Салих турында яза башлауларын ишеттем. Мин киресенчә ашыкмаска булдым. Истәлекне иясенә кире җибәрдем. Аның авторы Ташкентта яшәүче бер ханым иде. Шуннан соң күп еллар үтте. Мин яңадан истәлек авторын искә төшердем. Аның үзен барып күрәсем килде. Адресы да бар иде. Ташкентка юл алып, шунда килеп җиткәннән соң, үкенечкә каршы аның вафат икәнлеген белдем. Кызы белән таныштым. Кызганыч, әниләреннән калган әлеге истәлекне алар ахыр чиктә яндырганнар. Әнидән калганны ничек бетергә мөмкин дигән сорауга ул булай дип җавап бирде. Истәлек әнинең интим тормышына бәйләнгән әйбер иде. Кемне яраткан, үзе булмагач, ят кулларга эләкмәсен өчен бетерергә кирәк дип уйладык. Истәлектә бит Фатыма Зөһрәнең Салих Сайдашевтан башка Кәрим Тинчурин, Солтан Габәши, Фатих Әмирхан һәм башкалар белән сөйләшүләре, әңгәмәләре турында сүз бара иде. Алар даирәсе белән аралашкан кызның истәлеге кадерле булырга тиеш. Минем үземне Гөләндәм туташ хатирәсен язарга этәргән сәбәпләрнең берсе Салихның яшь кенә туташны әнә шул даирәгә алып керүен күрсәтү иде.
Шуннан соң ул минем кулыма бер альбом китереп бирде. Шуны актарган вакытта тышсыз гына гади бер дәфтәр килеп чыкты. Бу истәлекнең копиясе. Казанга килеп, кире киткән истәлекнең беренче нөсхәсе булып чыкты. Шулай итеп, бәхеткә каршы, менә бу истәлекләр Әмирхан ага Еники кулына килеп эләгә һәм повесть языла. Әмирхан Еникинең Гөләндәм туташ хатирәсе повесте буенча спектакль Рәшид Заһидуллин тарафыннан 2018 елда куелды. Декрет ялыннан чыктым гына яңа сезонга, яңа көчләр белән сусап эшкә һәм Рәшид Мулгалевич миңа ышанып, менә шушы Гөләндәм туташ хатирәсе спектаклендә Гөләндәм образын тапшырды. Мен инде ул вакытта шатланганымны белсәгез, ул әлбәттә теге шатлык кына түгел, ул бит әле җаваплылык та, күпмедер дәрәҗәдә курку, дулкынлану, чөнки бу беренчедән классика, бу әсәрне әдәбият белән таныш булган, кызыксынган һәммә кеше дә белә. Һәм шунысын әйтергә кирәк, бик күп кеше сөйли иде инде бу турыда. Шушы әсәр буенча спектакль куелса иде, шушы әсәр буенча фильм төшерелсә иде дип. Шуңа күрә бу көтеп алынган шундый бик җаваплы эш иде. Икенчедән, бу җырлы образ. Гөләндәм бит инде ул музыка белән кызыксынып яшәүче хыялый кыз һәм Салих белән бергә музыка дөньясына чума, вокал дәресләренә, фортепиано дәресләренә һәм үзе дә шәрык клубына барып, кичләрен җырлый торган була. Шуңа күрә минем тарафтан җырлар җырlaначагы көн кебек ачык иде. Монсы бер икенче фортепианода уйнауда көн кебек ачык иде. Чөнки кабатлап әйтәм, Салих ул Гөләндәмнәргә музыка укытучысы булып эшкә урнаша бит инде, фортепиано укытучысы булып. Бик теләп, канатланып чыгардым бу ролемне, ләкин бик җиңел булды дип әйтә алмыйм, чөнки кабатлап әйтәм, монда җырларга да кирәк иде, монда фортепианода уйнарга да кирәк иде, әллә ничә әсәр, бу бит инде менә нота куйдың да уйнап җибәрдең түгел, инде хәзер музыка мәктәбен тәмамлаганга шактый еллар, шуңа күрә инде хәзер белемнәр дә кимегән, шуңа күрә яңадан фортепианода уйнарга, җырлар өйрәнергә туры килде, ләкин булар барысы да татлы газап иде. Истәлек иясенең чын исеме, әйткәнемчә, Фатыйма-и Зөһрә Солтанова. Әмирхан Еники булай яза. Ләкин аны мин Гөләндәмгә үзгәрттем. Чөнки хәзер инде ул әдәби образга әйләнде. Аннары җинаграк та исем бирәсем килде. 16 битлек истәлектән 200 ничә битлек китап. Ләкин фактларны бозмадым мин. Соңыннан гына бер нәрсәгә гаҗәпләндем. Салихның музыка дәресе биргән шәкертенә нибары 17 яшь. Салихның ул кыз белән яратышуын белгән бер генә кеше дә табылмады. Билгеле, 17-18 елларда Салихны белгән кешеләр дә күп түгел. Ул 20 елларда гына таныла башлый. Сайланган материал пьеса түгел, проза әсәре булгач, башта иң беренче кыенлык ул әлбәттә инсценировка ясау кыенлыгы, инсценировка булдыру. Мин шәхсән бу проблема белән очрашмадым, чөнки инде инсценировка әзер иде, Рәшид Мулгалевич тарафыннан һәм Шамил Тимергалиевич тарафыннан ясалган иде бу инсценировка. Шуңа күрә материал инде әзер иде. Ә инде спектакльне чыгарганда әллә ни кыенлыклар булмады, ләкин шулай да театрда һәр вакыт шундый проблема була инде. Еш вакыт аз булу сәбәпле, я костюмнар тегелеп бетми, яисә декорация әзер булып бетми. Костюмнар белән шундый проблема булганын хәтерлим. Кайбер костюмнар хәтта премьера көнендә генә килеп җитте театрга. Бу инде әлбәттә артист өчен кыенлык тудыра, чөнки үзегез күреп торасыз, ул вакытта бит инде туташлар идәнгә кадәр җәелеп торган озын күлмәкләрдән. Димәк, миңа күлмәкне киеп йөрергә, өйрәнергә кирәк. Мин репетициядә киң итәкле күлмәк белән эшләдем дә, премьерага бер көн кала миңа карандаш формасындагы итәк тегеп бирделәр. Мин аны кигәч инде билгеле минем йөришем дә үзгәрә. Миңа йөришемне дә уйларга кирәк дигән сүз. Мин инде киң атлап йөри алмыйм. Димәк, мин кичкенә генә атлап йөрергә тиешмен. Пандусларга менеп йөрисем бар. Димәк, мин аны да уйларга тиешмен. Фортепианоның педалена басасым бар. Анысына да күнегергә кирәк. Димәк, актерга костюм һәм аяк киемнәре алданрак әзер булган сайын, ул әлбәттә актерга яхшырак. Ул аңа ияләнергә кирәк, барыбер күнегергә кирәк шушы костюмда эшләргә. Һәм костюм ул һәр вакыт актерга ярдәм итә.
репетиция киемнәре ул бер, ә инде сәхнәгә чыгып эшләүче, сәхнәгә чыкканда киеп чыга торган костюмың ул инде икенче, аңа әлбәттә күнегергә кирәк. Һәм теләк зур иде, теләк. Нинди генә каршылык булса да, без ул каршылыкны җимереп, бу спектакльне сәхнәгә менгерү, бу образны һичшиксез минем башкарасым килә иде. Һәм ул бит әле Ценчурин театрының 85 яшьлек юбилеена да туры китерелеп чыгарылды. 6 ноябрь көнне Ценчурин театрына 2018 елның 6 ноябрь көнне Ценчурин театрына 85 ел тулды һәм шул көнне Гөләндәм туташ хатирәсе спектакльнең премьерасы булды. Әмирхан Еникинең Гөләндәм туташ хатирәсе повестында Салих Сәйдәшевнең Фатыйма Зөһрә, ягъни Гөләндәм белән матур сөюе бик үзенчәлекле бирелә. Фатыйма Зөһрәне, ягъни Гөләндәмне, Салих Сәйдәшев татар дөньясына алып керә. Татар музыкасын, татар рухын тоярга өйрәтә. Салих Сәйдәшевнең яшь туташка өйрәткән беренче көе туган тел. Анам кабре янында көе. Аның беренче исеме туган телнең Анам кабре янында дип әйтә Салих Сәйдәшев. Салих Сәйдәшев Гөләндәмне азан көен тыңларга өйрәтә. Шулай ук Тукай шәхесен танырга, хөр фикерле булырга өйрәтә. Шәрек клубына алып бара. Шәхесләр белән таныштыра. Шәхесләр даирәсенә алып керә. Фатыйма Зөһрә Солтанова Салих Сәйдәшевне гомер буе сагынуы турында яза. Гомер буе фортепианода Салих Сәйдәшев көйләрен уйнавы турында әйтә. Вафат булыр алдыннан да Фатыйма Зөһрә ханым кызыннан аның көйләрен уйнавын сорый. Инде образга килгәндә, Гөләндәм бит инде ул бик хыялый образ, хыялый кыз. Беренчедән ул әле бик яшь. Икенчедән ул башка гасыр кешесе булгач, ул әлбәттә бүгенге кызлар, бүгенге туташлардан аерылып тора. Үз-үзен тотышы белән дә, сөйләшүе белән дә, әти-әнисенә булган мөнәсәбәте белән дә, иратка булган мөнәсәбәте белән дә ул башка. Һәм башка гасыр кешесен уйнау, шул шартларга чуму ул актер кешегә һәр вакытта да кызык, ул дәрес. Аннан соң бит Әмирхан Еникинең теле, аның шундый йөгерек, шундый рәхәт, камил аның теле. Иң камил телле прозаиклар дисәк тә ялгыш булмас, миңа калса. Шуңа күрә Гөләндәм ул музыкага гашыйк. Минем кебек үк. Әйткәнемчә, мин үзем дә фортепиано белән шөгыльләнгән кеше, беренче сыйныфтан мин музыка белән шөгыльләндем, вокалга йөрдем, фортепиано дәресләре, фортепиано сабаклары алдым һәм Гөләндәм дә нәкъ шулай ук минем кебек хыялый, иҗатка гашыйк, сәнгатькә гашыйк һәм үзенең менә шушы гашыйк булучанлыгы белән ул музыкага гына түгел, хәтта музыка укытучысы Салихка да гашыйк була. Әмирхан Еникинең тарихи шәхесләргә, татар шәхесләренә, татарның бөек шәхесләренә мөнәсәбәте Гөләндәм туташ хатирәсе повестында урын ала. Кабатлап әйтәм, әлеге повестта Салих Сәйдәшев беренче чиратта Гөләндәмне Фатих Әмирханнар, яисә композиторлар даирәсенә алып керүен күрсәтергә тели. Мәхәббәт тарихыннан бигрәк беренче чиратта япь-яшь кызның шәхесләр даирәсендә канат ныгытуын, шулай ук шәхесләр даирәсе белән танышуын тасвирларга тели. Гөләндәм туташ хатирәсе повестында ул үзенең Фатих Әмирхан турындагы истәлекләрен дә урнаштыра. Бу истәлекләр аның публицистикасында да, Әмирхан Еникинең публицистикасында да урын ала. Шулай ук аның әсәрендә дә урын ала. Әсәр язылып тәмамлануга дөнья күрә, каршылыкларга очрауы турында мәгълүм түгел. Шунсы мәгълүм, Әмирхан Еники Фатих Әмирхан турындагы яисә Солтан Габәши һәм башкалар тарихлары кергән әлеге әсәрнең язылу тарихы турында шундук сөйләми. Ул аны берникадәр вакыт үткәннән соң гына сөйли. Әлеге мәгълүмат, әйтик, 1994 елда Татарстан журналында дөнья күргән мәгълүматтан. Композиторыбызның беренче хатыны Валентина Мухина була. Бу елларда Салих Сәйдәшев илһамланып музыка яза. Казан сөлгесе Сүнгән йолдызлар Тахир Зөһрә иҗат ителә. СССР буйлап татар театры гастрольләре гөрли. Салих Сәйдәшев концерты дигән афиша заллар тутыра. Әмма кызганыч ки, Валя озак яшәми. Бала тапканда каны бозылып бакыйлыкка күчә.
Моннан соң озакламый Салих Сәйдәшев башка күңелсезлекләр белән дә очрашачак. Киләчәктә тагын 2 баласын югалтачак. Зур трибуналардан тәнкыйть утында тотылачак. Театрдан куылачак. Үлеменнән соң аның исеме бик тиз онытылачак. 60 һәм 65 яшьлек юбилейлары үтә тыйнак рәвештә композиторлар берлегендә генә үткәрелә. Чакыру тексты гади машинкада, гади почта кәгазенә бастырыла. Казан консерваториясендә сакланган архивы юкка чыгарыла. Хатын-кызлар мәсьәләсендә дә гел уңышсызлык көтәчәк аны. Валентинадан соң София Алпаева исемле кассиршага әйләнәчәк ул. Салих ага аерылып, йортсыз-җирсез калган бер артистны үзенә кертәчәк тә, соңрак әлеге артистны хатын өстендә тотып, үзе йортсыз-җирсез калырга мәҗбүр булачак. Өлкәнәйгәч, Асия Казаковага әйләнеп караячак. Ләкин аның белән дә тормышы рәтләнмәячәк. Ханым тиз арада җәмәгатенең кем икәнен дә онытып, барлык игътибарын, вакытын үзенә һәм Фәрхат исемле малаена багышлаячак. Салих ага 1954 елда Мәскәүгә операция ясатырга барачак. Ярдәм итәргә, күз колак булырга дип ияреп барган Асия ханым, ни гаҗәп, үз вазифаларын ташлап кайтып китәчәк. Операциядан айнаган Сәйдәш персоналны борчырга теләмичә, үзе аякка басачак. Әмма әллә абынып, әллә башы әйләнеп егылачак. Шуннан хәле кискен начараячак һәм бераздан Казанга күренекле композиторның үлеме турында хәбәр кайтып ирешәчәк. Сукмаклары аерылганнан соң төгәл 30 ел гомер узгач, 1949 елда Салих Сәйдәшев белән Фатыма Зөһрә кабат очраша. Бу вакытта Салих Сәйдәшевнең соңгы гастрольләре була. Шул соңгылыкны сизгәндәй, Ташкентта ул үзе Фатыма Зөһрәне эзләп таба. Икесе дә яшисен яшәгән, олыгайганнар. Буй җиткән балалары бар. Икесе дә туллар. Фатыма Зөһрәнең ире 30 еллар тегермәненә эләгә. Үзе әүвәл кинотеатрда пианиночы булып эшли, аннары балалар бакчасында музыкаль белем бирә. Кыскасы, мөгаллимнең тырышлыгы юкка китми. Еллар чыңгылында үз укучысын тапкан әсәр бүген дә әдәбият сөючеләр күңелендә яшәвен дәвам итә. Ә классик язучыбызның шәхси әйберләре исә Горький һәм Шаляпин музеенда саклана.